Джуанита, кая йөрисең? Джуанита! Я Хода! О, Габриэла, таң чыпчыгым минем. Син болай өшемисеңме? Мин сине көттем, батыр үгезем. Син кайда шулай озак йөрдең? Тагын шул сыерларың янындамы? Габриэла назлы чәчәгем. Беренчедән, сыерларга силосларны яңа буын пленкаларга төрдем. Икенчедән, орлыкларны эшкәрттем. Өченчедән, бозауларга иммунитетларын ныгыта торган препаратлар бирдем. Беләм, беләм, дәвам итмәсәң дә була. Кил тизрәк минем яныма. Габриэла, татлы балым, минем сиңа бер сер ачасым килә. Әллә миңа берәр сюрприз әзерләдеңме? Юк, минем йомшак куяным. Терлекләрне төрле авырулардан яклаучы, савым күләмен арттыручы бик яхшы булышчым бар. Кем инде ул булышчы? Лира. Лира? Ах, шулаймы, хайван? Ах, оятсыз, ах, син хыянәтче! Белгән идем мин аны, сизенгән идем. Хәзер бирәм мин сиңа лираңны. Тукта, тукта. Минем якты кояшым. Ул Лира Фарм. Лира Фарм? Лира Фарм ул сөт фермаларындагы терлек азыгы сыйфатын тикшереп, фермаларга экспресс-аудит ясаучы компания. Аның ярдәме белән 20-30 процентка күбрәк сөт савып ала башладым. Лира Фарм булганда фермер тынычлап йоклый ала. Тынычлап йоклый ала? Кил тизрәк тынычлап йокларга. Лира Фарм, сезнең хуҗалык сагында. 222 51 04.